Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында. Идән чыгу куркыныч, шәһәрдәшләр агрессив йортсыз хайваннарга карата шикаятләр белән мөрәҗәгать итүләрен дәвам итә. 2 миллион сум гадәттән тыш хәл аркасында Чаллы кызы темпы заводыннан 2 миллион сум акча таләп итә. Суд нинди карар кабул итте? Онытырга һәм илебез тарихыннан сызып ташларга ярамый торган дата. 15 февральдә Чаллыда Совет гаскәрләрен Афганистаннан чыгару көнен билгеләп үтәләр. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 3727 яңа очрагы ачыкланган, шуларның 324 18 яшькә кадәр булганы балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә, 416 кеше хастаханәгә салынган, күп авыручылар Казанда 1846 кеше һәм Чаллыда 563 кеше. Шулай итеп, 15 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 73883 очрагы билгеле. Аларның 48077-се терелгән, 2032-се узган тәүлектә. Идән чыгу куркыныч, Чаллы ТВ-ның кайнар элемтәсенә шәһәрдәшләр агрессив йортсыз хайваннарга карата шикаятләр белән мөрәҗәгать итүләрен дәвам итә. Аерым алганда Чаллылар 49-02 йорты янында булган вакыйга турында хәбәр итә һәм мондый проблемалар биредә генә түгел. Анна Клинова декретта утыра. Менә 3 ел инде яшь гаилә 63-13 йортында яшәйм. Чаллы кызы сүзләренә караганда, суклай этләр проблемасы аларның микрорайонына да кагыла. Бердә төзелеш майданчыклары күп һәм хайваннарны еш кына сак сыйфатында тоталар һәм ашаталар. Җирле халык хуҗасыз хайваннарны тоту буенча хезмәткәрләргә мөрәҗәгать иткән, әмма проблеманы әлегә кадәр хәл итеп булмый. Их очень много. Просто они как-то стаями ходят по 5-6 собак периодически. Ребенок, конечно, старший у меня пугается, сейчас он в садике. Ну, пока на нас не нападали, но слышала, были случаи. Шәһәрдәге сукбай хайваннарга карата шикаятләр еш айганлыктан мэрияда сукбай этләрне тоту буенча эшне көчәйтергә дип карар кабул иттеләр. Гыйнвар аенда шәһәр хуҗалыгы дирекциясе 99 йортсыз хайванны тоткан. Оешма хезмәткәрләре Чаллыда гына түгел, Тукай районында да, сәнәгать зоналарында да патрульлек итәләр. Нәкъ менә аннан соңгы вакытта эт тешләү турында хәбәрләр килде дип хәбәр иттеләр мэрияда узган аппарат киңәшмәсендә. Хотел бы напомнить, что у всех горожан есть возможность обратиться как в администрацию районов, так и в управление ЖКХ по номеру 355-57, оставить заявку. Мы умеем их оперативно отрабатывать в течение суток, готовы эти проблемы с бродячими собаками решить. Ноэль Мәгдиев җаваплы хезмәткәрләргә кешеләрне сукбай этләрдән саклап калырга, хәл-әхвәлләр турында барлык хәбәрләргә җавап бирергә кушты. Исегезгә төшерәбез, хәзерге вакытта йортсыз хайваннар өчен яңа шәһәр приютын проектлау эшләре алып барыла. Анда тотылган 4 аяклы хайваннарны алып киләчәкләр. Хәзер исә вакцинация һәм стерильләштерүдән соң этләрне элеккеге яшәү урынына җибәрәләр. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. 2 миллион сум, әлеге сумманы темпының элеккеге хезмәткәре мораль зыян сыйфатында түләүләрен таләп итә. 50 яшьлек кран машинисты производствында гадәттән тыш хәл аркасында икенче төркем инвалид булып кала. Исегезгә төшерәбез, 2020 елның августында Чаллының төзелеш майданында хатын-кыз эшләгән төзелеш краны егылып төшкән иде. Аның умыртка баганасы сына һәм төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр ала. Предприятие җитәкчелеге мондый мораль компенсацияны түләргә риза түгел. Суд нинди карар кабул итте? Толрак хәбәрчебез материалында. Она в таком депрессивном состоянии. Она говорит, она даже вплоть до того, вот, говорит, даже у меня сейчас вот внук, я даже не могу внука поднять на руки. Светлана Старчак суд утырышында катнаша алмады. Бу хәлдән соң ханым йөри алмый диярлек. Чаллы урынына судта аның вакиле булган. Аның сүзләренә караганда, зыян күрүчегә чит ярдәмнән башка йөрү авыр, аның хезмәткә сәламәтлеге 70%-ка югалган. 50 лет женщина, считайте, нетрудоспособной, сейчас не может полноценной жизнью жить. Поэтому, конечно, депрессию. Она очень тяжело переживает эту травму. Светлана Старчак үз эш бирүчесеннән бернинди дә ярдәм алмаган дип аңлаты Евелина Пропустина. Моннан тыш 32 тонлы кран аның гаибе белән егылып төшмәсә дә ханымны эштән азат иткәннәр. Темпо юристлары исә киресенчә компания хезмәткәргә ярдәм күрсәтте дип ышандыра. Конечно, работодатель оказывал всяческую помощь, когда случился этот несчастный случай. То есть лекарственными средствами, оплата лечения, операции. Светлана Старчак үз газапларын 2 миллион сумга бәяләгән. Суд аның үтенечен өлешчә канәгатьләндергән. Төзелеш компаниясы мораль зыянны компенсацияләү хисабына хатын-кызга 700 мең сум акча түләргә тиеш. Лилия Гатина, Эльмира Гайнуддинова, Айдар Мусин, яңалыклар.
Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 номеры буенча көтеп калабыз. Онытырга һәм илебез тарихынан сызып ташларга ярамый торган дата. 15 февральда Чаллыда бөтен ил күләмендәге кебек үк Совет гаскәрләрен Афганистаннан чыгару көнен билгеләп үтәләр. 33 ел элек 1989 елда бу ил территориясын Совет гаскәрләренең соңгы бүлекчеләре ташлап киткән. Афганчылар өчен бу дата бер үк вакытта һәлак булган сугышчы интернационалистлар турында хәтер һәм кайгы көне дә. Хәрби хәрәкәтләрдә 15 мең совет солдаты һәм офицер һәлак булган. Бу көнне Россиянең барлык шәһәрләрендә дә истәлекле митинглар уза. Бөтенесенә сәламәтлек телибез, исәнлек, саулык, бөтен дөньяда булсын тынычлык, бөтенебез дә исән сау булыйк, һәм без бу омикронны да җиңәбез. Яшьләргә телим, алар укысыннар, белем алсыннар, и безне дә онытмасыннар. Чаллы Афганистанның нәрсә икәнен ишетеп кенә белмим. Анда безнең шәһәрнең 2000-нән артык кешесе хезмәт итәргә китте. Дистәләгән солдат өенә кайтмады, кайберләре хәбәрсез югалды. Чаллылар Ватан ана мемориалы янында һәлак булганнарны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар һәм мәңгелек утка чәчәкләр салдылар. Шагыйрь, журналист, хәрби корреспондент Муса Җәлилнең тууына 116 ел. Әсирлектә булып та немец фашистларына каршы көрәш алып барган кыю улын халык онытмый. Аны укыйлар, аңа җырлар язалар, аны сагынып искә алалар. Бүген дә туган көнендә Чаллыда бөек татар шагыйре исемендәге скверда истәлекле чара узды. Бердә җәмәгатьчелек вәкилләре һәм аның иҗатын яратучылар җыелды. Чара шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салу белән тамамланды. Алга таба барлык теләүчеләрне дә шәһәр үзәк китапханәсенең әдәби туган якны өйрәнү музеена тематик экскурсияга чакырдылар. Экспо Кама күргәзмә үзәгендә 17-нче Кама сәнәгать форумы 2022 старт алды. Ул 3 этапта үтәчәк. Һәр этапта бөтен Россия күргәзмә үткәрелә. Форум турында тулырак киләсе сюжетта. Күргәзмәдә җитештерүне автоматлаштыру өчен төрле җиһазлар тәкъдим ителә. Әйтик, ачу һәм бикләүне көйләүче арматура, нефть эшкәртү тармагының технологик процессларында кулланыла. Шулай күргәзмәгә аналоглары булмаган җиһазлар да алып килгәннәр. Наша новая разработка, это называется обезвешиватель, как раз таки, чтобы упростить ручной труд при переносе, при транспортировке в какой-то общей зоне. Сәнәгать роботлары, эретеп яуштыру аппаратлары, машина төзелеше, металл эшкәртү, энергетика, автосәнәгать тармакларында кулланыла торган җиһазлар һәм башкалар. Кама сәнәгать форумында предприятиеләрдә төрле алдынгы технологияле җиһазлар тәкъдим ителә. Мы представляем оборудование, которое связано и работает на сжатом воздухе. Представлен широкий спектр оборудования, начиная от воздухоподготовки до каких-то конечных исполнительных механизмов. Кама сәнәгать форумының беренче этабы 18 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Күргәзмәләр Экспо Кама залында үтә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжменвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Приглашаем на Камский промышленный форум 2022 и специализированные выставки в рамках него с 15 по 18 февраля в ВЦ «Экспо Кама». С 11 по 28 февраля ТЦ на Пушкинской шубы из норки и мутона, дубленки, скидки до 50%. Меняем старую шубу на новую.